Әлхәмдүлилләһи нәхмәдүһү вә нәстәгыйнүһ. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн, әмма бәгъд. Аллаһ субханаһу ва тааля биргән нигъмәтләренә күрә хәмдләребез, сәнәләребез, шөкерләребез булса иде. Шулай ук аның илчесе Мөхәммәд Мустафага, аның әһле бәйтенә, сахабәләренә күңел түрләреннән чыккан салават шәрифләр булса иде, иншаллаһ. Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләгә мең дә бер шөкер, шушында бергәләшеп, Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә итагатьлегебезне күрсәтеп, Аллаһ Тәгаләгә тормышыбызда булган нигъмәтләренә шөкер итеп, Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең кушкан әмерләрен үтәп, шушында Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырга җыелдык. Җомга көне, сәййидул әйям. Аллаһ Тәгаләнең аерып җомга намазы белән башка көннәрдән кара, башка көннәрдән чагыштырмалы буларак безгә шушыны бирде. Зур бер нигъмәт, зур бер мөмкинчелек. Аллаһ субхану ва тәгаләнең нигъмәтенә, Аллаһ субхану ва тәгалә нигъмәте аша рәхмәтенә, мәгъфирәтенә ирешергә. Аллаһ субхану ва тәгалә бөек зат. Аллаһ субхану ва тәгалә бар нәрсәне мәхлук кылучы. Аллаһ субхану ва тәгаләдән куәтлерәк, көчлерәк, кодрәтлерәк бернинди зат юктыр. Чынлыкта исә Аллаһ субхану ва тәгалә ул бердән-бер. Аның аңа охшаган, аның кебек зат юктыр. Һәм Аллаһ субхану ва тәгаләне белү, Аллаһ субхану ва тәгаләне аңлау ул безнең максатыбыз. Аллаһ субхану ва тәгаләнең аңлаган кеше олуг дәрәҗәләргә ирешер. Ә инде кемдә кем Аллаһ Тәгаләне танымады, Аллаһ Тәгаләне белмәде, ул әлбәттә түбән дәрәҗәдә калыр. Иннәлләзина аману. Иннәлләзина аману ва амилус салихати улаика хум хайрул бария. Чынлыкта исә Аллаһ Тәгаләгә иман китереп, менә монда туктыйсым килә. Иман китерү Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ Тәгаләгә карата иман китерү нәрсә ул? Без инде Аллаһ Тәгаләнең аны белү, аны тану иң мөһим нәрсәләрдән дип менә бу азанга кадәр дә сөйләдек. Ә чынлыкта исә, әйе, Аллаһ Тәгаләне белү ул безнең динебезнең асылы. Аллаһ Тәгаләне белмичә, Аллаһ Тәгаләне танымыйча кем икәнлеген, аны кем икәнлегенә төшенмичә, без аңлый алмыйбыз динебезне дә. Хәтта белә торып, ниндидер бер мәгълүмат килеп, әйе, без Коръәннәр ятларга мөмкин, хәтта шундый мисаллар да күп. Коръәнне ятлаган, ул Коръәнне белгән, әмма дә ләкин ул аны аңламаган. Менә бу Аллаһ субхану ва тааляны аңлау, Аллаһ Тәгаләгә иман китерү. Ә иман китерү ул Аллаһ Тәгаләнең барлыгын гына тану түгел. Ул Аллаһ субхану ва тааляның сыйфатларын, кем икәнлеген, нинди зат икәнлеген тану белән аны аңлауда. Аллаһ Тәгаләгә иман китергән кешеләр, Аллаһ Тәгаләне белгән кешеләр. Һәм менә монда Аллаһ Тәгаләне тану белән тагын бер нәрсәне әйтәсем килә, ул Аллаһ Тәгалә карата мәхәббәт. Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә карата мәхәббәт юктан гына барлыкка килми. Ул безнең егетләрнең, иратның кыз күреп гашыйк булды дип сөйләп йөргән шикелле мәхәббәт түгел. Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә карата мәхәббәтебезгә тиң мәхәббәт юк. Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә карата мәхәббәтебез ул башланып китә. Аллаһ Тәгалә турында хәбәр алу, мәгълүмат алу, гыйлем алу. Менә шулар белән башланып китә. Адәм баласы Аллаһ Тәгаләне ярата икән. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва салламның хәдисен күпләребез ишеткәнебез бар, шулай бит. Умар радиаллаһу анһу Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям, әгәр дә син үзеңнән кала әти-әниңнән дә ныграк, үзеңнән дә әти-әниңнән дә ныграк Миннән дә ныграк Аллаһ Тәгаләне яратмыйсың икән, синең иманың камил булмас, диде. Әгәр дә син мине үзеңнән кала, үзеңнән дә ныграк, Әти-әниеңнән дә ген, башка маллар да, башка нәрсәләрдән дә яратмыйсың икән, синең иманың камил булмас, диде. Әле Аллаһ субхану ва тааля да Коръәни Кәримдә үзенең бер аятендә әйт диде. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә мөрәҗәгать итеп. Аятны кыскартып кына әйтәм. إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخواتكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها Сезнең әтиләрегезгә карата, әти-әниләрегезгә карата мәхәббәт. Улларыгызга карата мәхәббәт. Хатыннарыгызга карата мәхәббәт. Тормышка карата мәхәббәт. Ниндидер бер торговля дип әйтәбез. Алып сату дип әйтикме? Бизнес дип әйтикме хәзерге телдәгечә? Аларга карата мәхәббәт. Сезнең күнеккән, ияләшкән йортларыгызга карата мәхәббәт. Аллаһ Тәгалә карата һәм аның илчесе Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлламгә карата булган мәхәббәттән югарырак икән, Аллаһ субхану ва тааля әйтә: "Фатараббасу хатта яти Аллаһу биамрих." Көтеп торыгыз диде. Көтеп торыгыз диде Аллаһ субхану ва таалядан килгән әмер. Ягъни килгән газап. Чөнки адәм баласы менә бу санап киткән әйберләрне Аллаһ Тәгаләдән һәм аның илчесеннән күбрәк ярата икән, нәрсәгә китереп чыгара? Беренчедән карап китик әле. Адәм баласының мәхәббәт яратуы. Әгәр нәрсәнедер ул бик каты ярата икән, ул аны төп максат итеп билгеләп куя. Һәм ул аңа бөтен гомерен, бөтен байлыгын, бөтен нәрсәсен сарыф итәчәк. Әгәр дә кем дә кем үзенең ниндидер бер дәрәҗәне максат итеп куйды икән, димәк, ул аны ул аның өчен иң кадерле, иң яраткан нәрсәсе. Ул аңа омтылачак. Нинди генә юллар белән булмасын, ул аңа йөгерәчәк, кешене таптап булса да, изеп булса да, ул аны шуңа чабачак. Кемдер берәр хатынны яратса, хәләл юлмы, харам юлмы, аңа йөгерәчәк, чабачак. Аңа омтылачак. Ул хатынның аңа ирешәм дип әллә нәрсәләр эшләргә мөмкин. Адәм баласы шундый. Әгәр дә ген ул Аллаһ Тәгаләне яратып, Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә омтылса, аны төп максат итеп куйса. Төп максат итеп куйса. Димәк, калган бар нәрсә дәген, икенче урында. Байлык, байлыкны ул аны кулланачак Аллаһ Тәгаләгә ирешер өчен. Дәрәҗәсен ул кулланачак Аллаһ Тәгаләгә ирешер өчен. Башка нәрсәләр аның көч-куәтен, саулыгын, сәламәтлеген, вакытын кулланачак аңа Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә ирешер өчен. Шуңа күрә монда ике максат була алмый. Бер мәхәббәт максат куйган мәхәббәт тә мәхәббәт булган нәрсәгәдер мәхәббәт булган әйбер ике әйбер була алмый. И ул бергә генә бара, ул бер нәрсәгә генә йөгерә. Шуңа күрә дә әгәр дә ген ул Аллаһ субхану ва таалагә карата булган мәхәббәте башка нәрсәләрдән дә югарырак дәрәҗәдә булмаса, димәк, Аллаһ Тәгаләне ул аңа омтылмаячак. Ул яратмаган нәрсәне яратмый дип әйтеп булмаячак. Ул яраткан нәрсәне, Аллаһ Тәгалә яраткан нәрсәне яратмаячак. Менә шулай иттереп, Аллаһ Субхану ва Таалагә карата мәхәббәт ул бик мөһим нәрсә. Ул диннең иң мөһим нәрсәләренең берсе. Ә бит дин ул кайдадыр китапта гына язылган бер мәгълүмат түгел. Гыйлем, хакыйкый гыйлем дәген безнең акылыбыз, безнең баш миендә, хәтердә сакланып торган ниндидер бер мәгълүмат түгел. Хакыйкый гыйлем ул ул гыйлемгә ирешеп, аны гамәлдә куллану. Менә бу вакытта без инде галимне галим дип әйтәбез. Кеше, кеше гыйлемле кеше дип әйтәбез. Аллаһ субхану ва таалагә карата мәхәббәт димәк күрсәтеп тора. Адәм баласының Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ Тәгаләне белүен. Аллаһ субхану ва тааля карата аны, аны максат итеп куюын. Ничегрәк без менә бу мәхәббәтне ничегрәк шулай эшләргә, аңа ничек нинди юллар белән, нәрсәләр белән барырга, ничек аңа ирешергә? Бу сорауга җавап Аллаһ субхану ва тааля. Менә бу башлап киткән аятта иннәлләзина аману ва амилус салихат. Иннәлләзина аману, ягъни иман китерүчеләр Аллаһ Тәгаләнең сыйфатларын Аллаһ Тәгалә турында белергә тырышып галимнәргә баручылар, гыйлем алучылар. Ә менә хәзер вакытны карасак тагын, безнең элек-электән бу җирлектә, безнең Татарстан җирлегендә көннәр кыскара башлагач, яңгырлар явып, сазлар, пычраклар башлангач, өйдә утырганнар. Өйдә утырып, димәк, балаларын мәдрәсәгә җибәргәннәр, үзләре китап укыганнар. Чөнки гыйлем алырга чыннан да менә бу озын төннәр, кыш көннәре иң яхшы вакытларның берсе. Һәм менә бу гыйлем алу тик менгә генә Аллаһ субхану ва тааля әйтмәде. Белүче кеше, гыйлемле кеше гыйлемсез белән бер дәрәҗәдә булмас. Гыйлемле кеше Аллаһ Тәгаләне танучы. Гыйлемле кеше Аллаһ Тәгаләне яратучы. Гыйлемле кеше ва амилус салихат. Хәерле гамәлләр. Аллаһ Тәгаләгә карата, Аллаһ Тәгаләнең менә бу мәхәббәтенә, Аллаһ Тәгаләгә ашкынучы, йөрүче, йөгерүче, нәрсәдер эшләүче кешеләр. Икенче бер аятта да Аллаһ субхану ва тааля Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә мөрәҗәгать итеп: "Кул ин кунтум тухиббун Аллаһа фаттабиуни." Әйт диде Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә сез Аллаһ Тәгаләне яратам дип әйтсәгез, әгәр дә сез Аллаһ Тәгаләне барлык нәрсәләр дә яратам дип әйтсәгез, миңа иярегез диде. Дип әйт диде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә иярегез дип әйт диде. Менә шул вакытта юхбибкумуллаһ. Менә шул вакытта Аллаһ Тәгалә сезне дә яратыр. Димәк, сезнең Аллаһ Тәгаләнең яратканы, яратуыгыз шушында чагылыр. Һәм Аллаһ Тәгалә дә сезнең гөнаһларыгызны гафу итәр диде. Шулай иттереп, Аллаһ субхану ва таалагә карата мәхәббәтебез ул гади генә гыйлем алудан, Аллаһ Тәгаләне искә алудан, зикер итүдән, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең күрсәткән, өйрәткән ничек башкарырга кирәк икәнлекне аңлаудан, белүдән, күреп эшләүдән. Белеп эшләүдән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм мин намаз укыган кебек укыгыз диде. Коръәндә бит ничек намаз укырга Аллаһ Тәгалә намаз укы дип әйтсә дә, безгә мөрәҗәгать итеп ураза тот дип әйтсә дә, башка нәрсәләр эшләргә кушса да, төпчелләнеп, төгәлләп аңлатып күрсәтмәде. Ничегрәк башкарырга намазны? Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәте әлбәттә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә карата мәхәббәтебез. Димәк, аның сөннәтен башкару. Димәк, аның безгә нәсихәт иткән сүзләренә колак салып, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне үрнәк итеп куеп, аның кушканнарын да үтәү. Аның тыйганнарыннан тыелу. Аллаһ Тәгаләнең тыелуыннан гына түгел, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә карата тыйганнарыннан тыелу, аның кушканнарын үтү дә, үтәү дә Аллаһ Тәгаләгә карата итагатьлек. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә итагатьлегебез Аллаһ Тәгаләгә карата итагатьлегебез. Менә шулай иттереп Аллаһ субхану ва тааля хайрул бария мәхлуклардан Аллаһ Тәгалә яраткан башка хайваннардан, җанварлардан югарырак диде шул кешеләр. Кемнәр Аллаһ Тәгаләгә иман китереп, хәерле гамәлләр кылалар. Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә карата мәхәббәтен белдерәләр. Аллаһ Тәгаләне алар таныйлар, беләләр. Менә шул вакытта иншалла Аллаһ Субхану ва Тәгалә әйткән җәннәтләренә без керүче. Бу дөньяда да, киләсе дөньяда да Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең бәхетенә ирешүче. Ә бит Аллаһ Субхану ва Тәгалә безгә ярдәм итмәсә, Аллаһ Субхану ва Тәгалә безгә хәерлесен күрсәтмәсә, гыйлемен бирмәсә, кем безгә бирүче? Шуңа күрә иншалла һәммәбезгә дә Аллаһ Тәгаләнең карата мәхәббәткә омтылу кирәк. Аң булырга кирәк. Аллаһ Тәгаләгә карата мәхәббәтебез булмаса, башка нәрсәгә мәхәббәт барлыкка килә. Ул мәхәббәт артачак, безне упкынга гына сөйрәячәк. Кемдер ниндидер бер бәла килү белән эх дип төшенкелеккә төшеп, үз-үзенә зарар китереп, кемдер асылынып үлер. Кемдер ниндидер максатына ирешер өчен кемгәдер зыян китерер, кемнедер талар, урлар, үтерер. Валлаһи. Валлаһи, хәтта үзенә күрә Коръән ятлаган кешеләрдән дә ишетергә туры килде. Бу хатын кыз өчен әллә үтеримме бу кешене дип. Миңа килеп шулай дип сөйләүчеләр дә булды. Бу гыйлеме бар, аңы юк. Аллаһ Тәгалә карата карата мәхәббәте зәгыйф. Ул гына түгел. Һәммәбез дә шулай. Һәммәбез дә шул упкынга төшергә мөмкин. Аң булыйк. Сак булыйк. Аллаһ Тәгаләгә карата мәхәббәтебез ул безнең киләчәкнең яхшылыгы. Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән җәннәткә ирешү, аңа керүдер. Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә ярдәм итсен. Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә аны тыйганнарыннан тыелып, кушканнарын үтәп, Аллаһ Тәгаләгә Аллаһ Тәгаләне олылап, Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләрен аңлап, танып, аңа шөкер итеп яшәргә насыйп әйләсен. Әлхәмдүлилләһ вә шөкрү лилләһ. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالذكر الحكيم إنه هو العفو الرحيم والجواد الكريم والسميع الدعاء.